Башкортстанның Октябрьский шәһәрендә тудым һәм 2006 елда мин монда килдем укырга Казан дәүләт һәм мәдәният университетына. Венера Ганееваның классына. Укып бетердем 2011 елда. Төркемдәшләр Мунир Ахмаев, Роберт Емгуров, Гөлназ Султанова безнең дә шундый матур төркем булды. Аны син менә Төркиядә булып кайттың. Шул сәяхәт турында сөйлә әле. 19 майда Татарстанның фестивалендә катнаштым инде. Төркиянең фестивалендә шундый матур диңгез янында шәһәрендә Силифке атаган. Һәм мин анда җырладым төркчә бер җырны һәм татарча татар халык җырны җомга. Юк башка юлу бездә бәйле һәм карным дойсын һәм пастам дурсын якайле. Юк башка юлу бездә бәйле һәм карным дойсын һәм пастам дурсын якайле. Бездә бәйле. Ничек Казанга килдең Башкортстаннан? Уфага калмадың. Ләкин мин үзем татар һәм балачактан ук инде мин Казанга күп йөрдем. Әти белән, әни белән һәм бу шәһәрне бик яраттым инде. Синең альбом бармы? Бар. Бер альбом бар. Кайда чыкты? Барсмайда да чыккан монда. Алар сине кем буларак үстерде? Нинди исем белән? Азалия Зиннәт һәм мин инде шул исем белән хәзер җырлыйм. Һәм мин аларның проектта катнаштым фабрика звезд инде. Йолдызлар фабрикасы. 2007 елда. Хәзер ничек син үзең хуҗа димме соң? Үзең табасың сәхнәне, үзең табасың. Мин уже күбрәк ТНВ белән эшлим, Болгар радиосылар белән, ТНВ каналы белән инде безнең министерство белән бер җырда, бер 3 минутлык җырда да тормыш инде ул. Һәм безнең максат инде бу тормышны бүтән халыкка күрсәтү, ишеттерү һәм күрсәтү һәм безнең хисләр белән аны тапшыру инде. Һәм мин балачактан ук инде 3 яшьтән ук әйттем әти-әнигә, мин җырчы булам. Һәм шул туры калдым һәм җырчы булдым. Менә шунда татар җырчылары Төркиядә үзләрен яхшы итеп тәкъдим итә алырлыкмы? Аларның уровень җитә бармы шунда да чит илгә чыгып мин татар җырчысы дип әйтерлек уровень ясаңмы шунда? Төркиядә яраталар. Әйтсәм, мин Татарстандан килдем, алар шундый яраталар татар халыкны һәм ләкин безнең телләребез бик якын. Без сөйләшә алабыз инде түрк халык белән татар телендә һәм аңлаша алабыз, Но, к сожалению, инде безнең татар эстрадасыбыз инде шулай, если сравнивать инде түрк халык, түрк эстрадасы белән, алар алар өстәрәк музыка башка. Алар куркмыйлар үзе экспериментировать, алар куркмыйлар. Ләкин безнең халык яраталар инде халык җырларны күбрәк. Һәм мин уйлыйм, алар куркалар. Экспериментировать итәргә һәм безнең татар җырларыбызны шундый дәрәҗәгә күтәртү өчен. Мин дә хәзер тырышам һәм последнее время инде җырлыйм татар халык җырларны һәм ретро җырларны, безнең яраткан ретро җырларны, һәм аларга мин бирәм яңа сулыш. Һәм безнең яшьләргә дә бу интересно булыр өчен инде
тырышам һәм безнең олы кешеләргә дә яраткан җырларны яңартып күрсәтәм. Яшьләргә нәрсә кызыксың бүген? Яшьләргә кызык бүген дискотека, мин уйлыйм, дискотека стайлда җырлар. Алар күбрәк итеп яраталар инде шундый стильле җырларны. Безнең инде артистлар өчен Сабантуйлар һәм Яңа еллар һәм бөтен бәйрәмнәр безнең өчен дә ул эш вакыты. Кирәкме соң җырлар Сабантуйда? Кирәк. Халык көтә безне, халык безне тыңлый һәм бии, без җырлаганда алар бииләр.